Исәмсез, хөрмәтле бәйрәмебез кунаклары. Мин Казан дәүләт энергетик университетының Дуслык бию ансамбле солисткасы. Үзебезнең коллектив һәм университет исеменнән ихлас күңелдән сезне татар халкының иң күркәм бәйрәмнәренең берсе булган Сабантуй белән тәбрик итәм. Безнең халкыбыз өчен бу бәйрәм олы мәгънәгә ия. Ул язгы кыр эшләре тамамлануын биләп кенә калмый, татарларның хезмәт сөючәнлеген, кунакчыллыгын, күңел киңлеген һәм игенче хезмәтенә чиксез хөрмәтен дә чагылдыра. Кайда гына яшәсәк тә, безнең өчен Сабан бәйрәменең символлары, традицияләре якын һәм кадерле. Сабантуйда борынгы гореф-гадәтләр, җырлар, биюләр, йолалар һәм уеннар бер-берсенә үрелеп бара. Бу рухи бердәмлекнең чагылышы. Бу елгы Сабантуйның да истә калырлык шатлыклы мизгелләре күп булыр. Аның күтәренке рухы киләчәктә игелекле гамәлләр кылу өчен генә көч-дәрт һәм илһам булыр дип ышанам.